Кайырлыкта начинаем нашу работу. Зейнің ауыл жерліклері башлықлары бұл елы Бұхарай жерлігінде район башлығы қатнашында көшме семинар бара. Дүрт ауылыны Әлкин, Шунақ, Опаш, Бұхарайны бірләштірген жерлікте барлығы 621 кіші яши. Қонақлар бірінші болып Ромашкина санаторий шәнлігі білән таныштылар. Ауыл халқының көбісі береге йөріп ішли. Санаторий жетекшісі Владимир Пещеров әйтуінше, халқының сәлемәтлігін нығыту үшін Ромашкинада барлық оңайлықлар бар. Санаторию самому 50 лет. В прошлом году исполнилось 13 сентября 1973 года он был образован, организован, но до этого эта территория имела большое историческое значение. Здесь много чего происходило. Балалар бақшасы жерлікнің башқарма комитет бинасында орнашқан Урман мелодиясы деп исемленген бақшада 6 бала тәрбиелене. Ауылның 9 еллык мәктәбендә 49 бала қалған. Быел 6-сын аттестат белән олы тормыш юлына азатканнар. Ауылда янгын куркынычсызлыгы депосы да булдырылган. 2 янгын сөндіру машинасы хезмәт күрсәтергә әзер. Бұхарай жерлігі башлыгы Елена Груздева әйтүенчә, бу елда янгын очраклары теркәлмәгән. Фельдшер-акушерлык пунктында ябык торганы юк, чөнки авылда күбрәк өлкәннәр яши. Барлык уңайлыклары булган медицина оешмасында 30 елдан артык фельдшер Зинаида Чернова хезмәт күрсәтә. Семинарда катнашучылар авыл үзәгендә урнашкан кибет эшчәнлеге белән дә таныштылар. Семининнар гаиләсе үз йортлары янәшәсендә кибет ачып, халыкны көнкүреш товарлары белән тәэмин итә. Шунда ук пекарняларда эшли, яңа пешкән икмәк, камыр ризыклары белән бухарайлыларны сөендереп торалар. Вот такой прекрасный магазин возле своего дома, на своем участке. Менә шулай булганның кадерен белеп, һәр нәрсәдән ям табып яшиләр Бұхарай җирлегендә. Семинар киңәшмәнең пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Аерым күрсәткечләр буенча авыл җирлекләре эшчәнлегенә анализ бирелде. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларга дәүләт ярдәм чаралары, контракт буенча хәрби хезмәткә туплау хакында сөйләштеләр. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.